Моннан 2 ел элек 30 еллык иҗатына йомгак буларак үткәрелгән кичәдә Сабит Миңнеханов иҗатташ дусларын, даими авторларын, яраткан тамашачысын бер залга җыйган иде. 6 декабрьдә ул әлеге уңышлы чыгышын янә кабатлаячак. Әмма инде өр-яңа программа һәм көтелмәгән кунаклар белән. Монда бик күп кенә җырчылар катнашалар инде. Яңа исемнәр. Шулай ук инде иске җырлар белән бер рәттән яңалар да бик күп ишетелер дип уйлыйм инде мин. Махсус кунаклардан инде минем бик талантлы гына Сәйдәш белән Рәшидә Хәсәнҗановлар катнашыр дип көтелә. Һәм инде тагын безнең яшь җырчыбыз үзебезнең районнан инде ул Рөстәм Насыйбуллин дигән яшь җегет катнашырга тиеш. Һәм инде тагын да махсус кунаклар килүе көтелә. Ансын әлегә сер итеп саклыйм. Эльмира Сөләйманова, Әлфия Әсхәмова, Раяз Фасихов кебек татар эстрадасы йолдызлары белән бергә бер сәхнәдә үзебезнең нурлатлылар да балкыячак. Фәүзия Рәфис һәм Сирин Кәлимуллиннар, Фирдүс Тәмаев, Рамил Хаҗиморатов һәм Чулпан Билданова, Зөһрә Зарифуллина якташларыбыз чыгышларын Сәйдәш бию төркеме тулыландырып, танылган алып баручы Зәмирә Рәҗәпова тагы да күркәм итәр дип көтелә. Бұл кичә инде минем 50 яшьлек юбилейма багышлап та үткәрелә инде. Тамашачыга чыгарганнан соң бит күтәрелеп китәсең, үзеннән үзе менә шушы җырны үзеңнең җимешен үзең тыңлыйсың да тагын шигырьләр актарырга тынасың. Иҗатның менә яңа ниләргә, шигырьләргә яңа җырлар чыгарырга этәрә ул, этәргеч. Кунаклар чакырылган, афишалар эленгән, Сабит Миңнеханов концертына әзерләнгән арада яңа планнар кора. Соңгы елларда ул Гөлфия Шакирова, Рәүф Багауддинов кебек авторлар белән эшли башлаган. Яңа тандемнар иҗатка башка солыш өрә ди ул. Нәтиҗәсен нурлатлар яңа концертта бәяли алачак. Әле матур җырлар язасы килә ничектер, тагын да халыкны матур җырларым белән шатландырасым килә. Әле мин уйлыйм, язылмагандыр дип уйлыйм. Һәм инде тагын бер хыялым бар. Менә шушындый концертны Казанда, филармониядә үткәргә уйлыйм инде мин. Әгәр насыйп булса, 28 февральгә инде мин аны билгеләдем.